Кияүлегә янсык тавыр тиләр. Әйберләрем атка тиярлек булды. На, малкай, киттек. Мин әзер. Остоп, йөрмә йыруына. Нурбостан был юлы бакалыла. Бөтә дөнья башкортлары корылтайы бында, йөрмә йыруында йыйын үткәрә. Байрам Бакалы авылында үтте. Тамыр Мостафа авылына юл тотты. Элек был авылда йөрмә башкортлары яшәгән. Хәзер дә авыл икегә бүленгән. Бер осо татар осо, икенчесе башкорт осо. Йөрмә осо тиләр. Өлкәндәр еди әйберләр турасында һөйләште. Без тамырдар балалар янына ашыктык. Туйгансы уйнарга, аралашырга, гаилә белән фотога төшәргә. Йөрмә йөрү башкортлары башкорт кабиләләренең иң борынгыларының бере. Йөрмә башкортларының ата-бабалары бында бер кайдан да килмәгән, улар бында Башкортстандың ушы төбәгендә элек-электән яшәгән һәм башкорт халкының барлыкка килүендә уның иң башынан катнашкан. Элек Йөрмә башкортлары биләгән ерләр бик киң булган, улар Башкортстанда гына түгел, хәзерге Татарстандың бер нисә районында ла яшәгәннәр. Әлеге вакытта Йөрмә башкортлары Бакалы районының 7 авылында торалар. Хәзерге Йөрмә башкортларының теленең төп үзенчәлеге борынгы з өненең һәр позицияле хаклануы, ягъни улар зур, завык, завод дип әйтәләр. Сәлам кызлар, егетләр. Бүген без һезгә Тамыр телеканалы турында һөйләргә килдек. Тамыр телеканалының төп максаты ул Тамырның яңа дусларын табу һәм инде Нурбостан белән анимацион сериалын һезгә күрсәтү. Айдар, Тамыр турында мин йөрмә йөрүе хакында һөйләйм. Йөрмә йөрүе борынгы башкорт кабиләһе. Йөрмә тарихы Волга булгарлары, мадьярларның Керкер йөрүе, тагылы Бөек Болгарияның Йөрмә йөрүе белән бәйле. Йөрмәйләр бик аз калган. Элек иң көчле йөрүләрнең бере булган. Йөрмәте йөрүе Йөрмәйләрдән килеп сыккан. Йөрмәй бейдән улы Йөрмәте бейдән. Шуга ла был ике кабиләнең агасы, кошо, ораны окшаш. Бишесе буата Йөрмәйләр Йөрмәте, Гайнә, Бәйләр, Катай, Юламан кабиләләре менән бергә борынгы башкорт халкын төдүй. 14-15 буаттарда Йөрмә кабиләһе Катай йөрүе менән бергә төньякка күсенә һәм Төй танып елгалары буенда төпләнә. Бер өлеше Йөрмәталар менән бергә Ашкадар, Агыйдел, Стәрле буена күсенеп ултыра. Башкортстан Рус дәүләтенә кушылгас, Казан даругасының Йөрмә елусы барлыкка килә. 17-19 буаттарда Йөрмә ерләре Бөгелмә өйәзенә, кантонлык усурында 12 башкорт кантонына карай. Элек Йөрмә башкортларының ерләре зур булган. Ыруның асаба ерләре Минзәле өйәзенә караган. Шуга ла уларны Минзәле башкортлары тиләр. 1920 елда Йөрмә йөрүе ерләренең күпселек өлеше Татарстанга бирелгән. Әле Йөрмә башкортлары Башкортстандың Бакалы районында яшәй. Кем белә, шәҗәрә нимә ул? Шәҗәрә ул агас. Шәҗәрә ул агас. Тагы нинди мәгълүмат беләһегез шәҗәрә турында? Шәҗәрә ул нәсел агасы, анда безнең нәселдән кешеләр яткан була. Минем беренче буын ул Габделхамид, икенче буын Габделмәҗид, өченче буын Габделяппар, дүртенче буын Габделбаһа. Афарин, һиңә ошондай тулы мәгълүмат өчен мин 3 Нуртин бирәсәкмен. Афарин, әйдәгез алкышлайык. Без Насыровтар гаиләсеннән булабыз. Һәм без ике туган, үзенең шәҗәрәне белһәң, тугандарыңны да беләһең, һәм каян килеп сыкканыңны беләһең. Тамырсыз агач булмый, тамыры әйбәт булса да агач та шәп булачак.
Мин 12 буынымды да беләм. Безнең нәселдә Денислам башлап китә. Унан килә Мисбах, унан килә Хали Рахман, унан безнең Әнвәр бабайыбыз килә, шуннан Вәкил бабабыз килә. Безнең Мустафалайлык Юрмый халкы яшәгән. Безнең Мустафа авылы бик бай тарихлы. Унда бик күп нәселләр яшәй. Индурары шул Гафаровтар, Насыровтар, Зинатуллиндар, Хазиевтар, Дусиевтар. 325 еллык Мустафа дигән кеше калган, нигез безнең авылыбызга. Һәм уның исеменә багышлап безнең авылыбыз Мустафа авылы дип атала. Юрмый ыруынан билдәле кешеләр күп сыккан. Шуларның береһе 19-нчы быаттың иң билдәле шәхесе Ризаиддин Фәхретдинов. Ризаиддин Фәхретдинов башкорт мәгърифәтчеһе, ялыусы, галим һәм дин әһеле. Рәсәй Үҙәк диния назараты мөфтие һәм рәисе була. Кидев-Сәт авылында, хәзерге Татарстанның Әлмәт районында. Башкорт муллаһы гаиләһендә туган. Риза Фәхретдинов катыны менән 6 бала үстерә. 4 ул һәм 2 кыз. Бөтә балаларына ла белем бирә. Ризаиддин төрки, гарәп, фарсы телдәрен хукук искән. Коръән Кәримдә ятка белгән. Паспортларында башкорт дип язылган. 1891-1906 елларда Өфөлә эшләй. Башкорт тарихы буенча китаптар сыгара, сәяхәтнамәләр яза, Орынбурда яшәй. Шура журналы мөхәррире була. Башкортостандагы зур аслык вакытында бик күп кешеләрне үлемдән коткара. Үзенең кул язмаларын, китапларын азыкка алыштыра. Ризаиддин Фәхретдинов башкорт җәмгыяте үсешенә, мәдәниятенә, әдәбиятенә тос өлеш индерә. Юрмый ыруының гына түгел, тотош башкорт халкының, төрки дөньяһының горурлыгы ул. Ә хәзер Юрмый зирәген һайлайбыз. Кем иң откоры, иң зирәге икән? Хәзер беләбез. Шулай итеп, безнең беренче герой бул кем? Янур. Шәп ябың өчен мин һиңә 3 Нуртин бирәсәкмен. Алкышлыйк. Уйнур. Димәк, Уйнур безнең нимә эшли белә ул? Ул икенче елларга күчерә белә. Әйе, шулай. Уйлый, Ул белемле дигәнне аңлата. белемле. Белемле һәм откор егет булса. Миңа Яңсурат бик охшады. Иң охшаш герой миңа Ихнур булды. Ул бик матур һәм акыллы. Тамырды бәләкәрәк булганда көндә карый инем. Уның миңа тапшырулары бик ошый ине. Семәр, Алдагөл, Әюя каласагы, Тау-Тау хәбәр, Баурхак. Унда балаларны башкортча һөйләшергә өйрәтәләр ине. Үзебезнең телебезне, илебезне хакларга өйрәтәләр ине. Тамыр студияга килгәнен белгәстен мин бик шатландым. Мостафа мәктәбендә зирәктәр, откордар, белемлеләр күп булып сыкты. Миләүшәне генә алайык. Ул ел һайын Урал Батыр эпосын һөйләүчеләр конкурсында катнаша. Икенче класста мине безнең башкорт теле укытучысы Эльмира Рәвис кызы Урал Батыр эпосы белән таныштырды һәм без уны ятлый башланык. Бакалы районында мин беренче урын алдым. Шуннан соң без Сакмагыш районында беренче урын алдык. Бакалы районы командаһы менән һәм без 2017 елда беренче тапкыр Бөрьян районына бардым. Урал Батыр конкурсына республика буенча икенче урын алдым. Шуннан соң 2018 елда мин республика конкурсында икенче урын алдым. 2020 елда мин тагы икенче урынды алдым республика буенча. Урал Батыр эпосы безне нисек яшәргә өйрәтә. Урал Батыр эпосының истәлеген барыгыла белергә тиеш. Яттан белмәһәләр дә нимә турында икәнен, нимә өйрәткәннәрен барыгыла белергә тиеш. Чөнки ул безнең кумарткыбыз. Мин тулыгынча ятлап бетергә тырышам. Унда 4500 юл һәм мин шуның 4070 юлын беләм. Юрмый зирәген һайлау ай-һай кыен булды. Һәр береһе йомры баш бында. Әмма иң шәбе Азалия Насибуллина булды. Мин Юрмый зирәге булыр дип уйламаган идем. Мин бик моңа шатмын.
чөнки безнең Линара белән икебездә дә 12 Нуртин иде, һәм безгә өстәмә бер сорау биргәндә мин тиз генә җавап бирдем. Укуларда уңышлар булган өчен мин республика башлыгыннан грант җиңдем. Ошулай итеп безнең катнашучылар бүләктәр алды, еңүче билгеләнде. Һезгә акчанымы? Әйе. Һәм нимә дип кычкырырга кирәк? Гаилә тамыры, фотосессия, калай матур гаиләләр йыелган. Мин Мустафа авылында яшим. Мустафа авылы бик матур, анда матур шишмәләр бар. Мин үземнең авылны бик яратам. Без Гафаровлар нәселеннән булабыз. Безнең Гафаровлар нәселе авылда иң зур нәселләрнең берсе. Сабур бабайның 3 баласы була. Галиминҗан, Фәүзия, Наил. Алар барысы да укытучылар, математиклар. Наил безнең карт бабай. Аның кызы Наилә безнең әбиебез. Аның кызы Зөлфия безнең әниебез. Без бик татубыз, әти-әни белән күңелле яшибез. Biz Ибрагимовлар гаиләсе бүген фотосессияга килдек. 3 балам белән, улым Ратмир, кызым Алина һәм Илина. Иптәшем эштә. Безнең авыл бик матур, табигаты да бик матур. Без горурланабыз, без шушы авылда яшәгән өчен. Урманай тарихы бик кызыклы. Буран заманнан монда урман булган. Шул урманда кешеләр яшәргә урын эзләгәннәр. Шунда ял итәргә туктаганда урман өстенә ай чыккан. Карагыз әле нинди ай сыккан дигәннәр. Шул көннән соң безнең авыл Урманай дип аталган. Безнең нәселебез Мустафа Юрмыйдары Габдисәләмдән башлана. Габдисәләмдең улы Юлтай, Юлтайдың улдары Рамазан, Ибрахим. Бу минең әсәем Гүзәл. Ул Бакалы больницаһында санитарка булып эшләй. Данил 2004 елда туды һәм ул 10 класста укый. Һәм мин Миләүшә 2007 елда тудым һәм 7 класста белем алам. Дуслар, әйдәгез уйнап алайык. Юрмай ырыуы хакында нимә исегезгә калды? Хәзер тикшерәбез. Ихтибар. Юрмайдар ниндәй ырыу менән тугандаш? Юрматы, Катай, Янәй. Дөрес җавап Юрматы. Юрмай ырыуның иң билдәле шәхесе. Даян Мурзин, Ризаидин Фахриддинов, Арслан Мөбәрәков. Дөрес җавап Ризаидин Фахриддинов. Кайсы тамга Юрмай ырыуыныкы? Хәмзә, Хәнәк, Әүренә. Дөрес җавап Хәмзә. Вәт молодецлар, дөрес җавап биргән һәр дусымдың янсыгына Нуртин халам. Ярай, миңа кайтырга вакыт. Остом!